Battle. Гомернең иң читен, җайсыз, уңайсыз бер минутында, әгәр янсам мин каты хәсрәт вә кайгының утында, укыйм тиз-тиз күңелдән гаҗәеп бер сүрә Коръәннән. Газаплар мәгънәви бер кул илән алынадыр җаннан. Оча дилдән шик-шөбһәләр, һәм мин елый башлыйм. Мөкатдәс күз яшемне энҗели башлыйм. Бөтенләй сафлана күңелем. Укыйм иман, булам мөэмин. Килә рәхәт җиңеллекләр, хәләс булам авыр йөкдин. Ходай я, син тыйган эшләр тәмам әктәк вә әптәр дим. Иям баш саҗдәгә, Аллаһу хак, Аллаһу әкбәр дим. Хәерле кич, хөрмәтле вә гыйззәтле телевизор караучы дусларыбыз. Инде соңгы араларда, соңгы берничә атнада безнең каналыбызның логотибы бераз үзгәрде һәм ТНВ каналыннан без Тукай НВ каналына әверелдек. Шул рәвешле без, хөрмәтле дуслар, бөек Тукаебызның, Габдулла Тукайның 130 еллыгын бергәләп билгеләп үтәбез. Инде Тукай үзе әйтмешли, әйдәгез әле тапшыруны иттихад вә иттифак белән, яисә бергәләшеп башлап җибәрик. Без бүгенге тапшыруга нинди кунаклар чакырдык икән дип уйлыйсыздыр. Яшь шагыйрьләрне юк. Бәлки Тукай иҗатын өйрәнүче галимнәрне. Алай да бик мәхкүл булган булыр иде дә бит. Хәтта Кәҗә белән Гали дигән вариант та булды, тик аны без төшереп калдырдык. Ә Тукай сәнгатен әйбәтләп безгә матур итеп җиткерә алырлык артистларны чакырдык. Шулай итеп, дуслар, безнең беренче кунагыбыз, беренче катнашучыбыз Галиәскәр Камал исемдәге Татар дәүләт академия театры артисты Раил Шәмсуаров. Хәерле кич, Раил. Хәерле кичләр. Исәнмесез. Ничек хәлләрегез, Раил? Әйбәт. Исән сау гына килеп җиттегезме? Ару гынамы? Барысы да яхшымы? Әлхәмдүлилләһ. Аллага шөкер. Әйдәгез, килеп җиттегез. Рәхим итегез урыныгызга, Раил. Менә шунда утырыгыз. Раил, сез бүген тапшыруыбызның, әйтик, тарихи чыгарылышында катнашасыз. Курыкмыйча килүегез һәм ризалык белдерүегез өчен бик зур рәхмәт Яңа гасыр телерадиокомпаниясе исеменнән. Раил, уны тегендә бер шәүлә. Әйе, шул. Таныйсыңмы? Таным да кебек. Таныйм да кебек. Менә тамашачыларыбыз таныр микән? Әйтеп карыйк әле. Әлеге Раилнең көндәше дип әйтик, ул Тукайдан соң нәкъ менә 100 ел үткәннән соң диярлек дөньяга килә. Кушлавычтан ерак түгел, бер 20 чакрым ераклыкта Казан арты егете, шулай ук Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артисты Илнур Закиров. Исәнмесез. Исәнмесез, Рөстәм. Ничек хәлләр, Илнур? Аллага шөкер, әйбәт. Рәхим итегез. Сезне таныштырып торасы юк бугай инде, әйме? Сәлам алейкум, уңышлар сиңа. Конкуренция фирма. Әллә кайчан күрешкән булыр идегез, әйме? Әйе. Тукайның күршесе буларак Илнур Закиров беренче башлар. Рәхим ит, бас төймәгә, караоке аппараты безгә җыр тәкъдим итер һәм бисмиллаларны әйтеп башкарырбыз. Кышкы романс. Романс. Шәп җыр, бик әйбәт җыр, Илнур. Микрофон, мәйдан, рәхим ит. Ярый. Уңышлар. Акты ташып, акты ярсып кар сулары. Шулдыр инде язның шашып ярсулары. Акты безнең кар өстендә калган эзләр. Акты еллар икәү бергә салган эзләр. Син гомер агышларым, син минем сагышларым, син минем шатлык идең, югалту табышларым. Син минем сагышларым. Менә инде тагын җиргә карлар ява. Бөтен нәрсә калган төсле кар астында. Ага сулар, айлар ага, еллар ага. Сине күрәм айлар, еллар карашында. Син гомер агышларым, син минем сагышларым, син минем шатлык идең, югалту табышларым. Син минем сагышларым, син гомер агышларым. Кышкы романс башкарды Илнур Закиров. Афәрин! Ярый, уңышлар сиңа да. Уңышлар, уңышлар, әлбәттә, уңышлар кирәк. Менә уңышлы булыр микән, этәргеч булыр микән караоке батл биргән бәя билге. Мөрәҗәгать итәбез. Караоке аппараты рәхим ит. 74 балл. Әйбәт. Әйбәт. 74 балл, әлбәттә, начар түгел. Раил, син Камал театрының җырчы артистларының берсе дип саналасың. Театрга килә, эшкә килә, җырлап килә, җырлап чишенә, җырлап киенә, җырлап сәхнәдә уйный да җырлап кайтып китә. Менә Рөстәм көн саен шулай. Җырлап җырлап китә. Кайткач әле тормыш иптәше җырлап каршы ала, аннары баласына җырлый, ашаганда да җырлый дигән. Кем әле балагыз? Нәфисә. Нәфисә. Нәфисә җырлыймы соң? Аңа җырлыйсыңмы? Җырлый. Син җырлаганны яратамы? Жарата. Әле әйтсәң, кызым җырла, җырла әле кызым дисәң, а дия башлый. Булган икән, аңлашылды. Гаиләдә тагын бер артист барлыкка килә икән болай булгач. Ярый, Раил, Аллага тапшырып, төймәгә басыйк һәм Нәфисә өчен махсус менә әлеге караоке аппараты тәкъдим иткән җырны җырларсың, әйдә. Киттек. Ак пароход китеп бара. Микрофон, мәйдан, әйдә. Син китеп барма инде, яме, әйдә. Кире кайт. Ак пароходка ярып китмәдең, әйме? Ак пароход китеп бара, китеп бара еракка. Әллә билгесез тарафка, әллә син торган якка. Ак шарлаклар канат болгый, хуш диләр микән алар? Минем генә сагышымны белмиләр икән алар. Минем генә сагышымны белмиләр икән алар. Офыкларда зәңгәр томан, шатлыгыммы, кайгыммы? Ак пароход китеп бара, сине алып кайтырмы? Ак шарлаклар канат болгый, хуш диләр микән алар? Минем генә сагышымны белмиләр икән алар. Минем генә сагышымны белмиләр икән алар. Белмиләр икән алар. икән алар. Бик зур рәхмәт. Молодец. Дигән җирен кабатлый алмадык. Генә сагышы, сагышым. Молодец. Юк, малай, Раил кебек. Без менә, Раил, беләсеңме, Илнур белән сырны ачабыз инде. Әлеге җыр башлануга Раил, Илнур белән бераз аптырап калдык. Без бу җырны белмибез дә икән бит. Син нинди катлаулы җырны беләсең? Бу бит сирәк җырлана торган җыр. Әйе шул. Минем бит укытучым җырлый иде. Миңнур Галиев. Миңа бу бүләк булды бу. Миңа миңа бу плюс булды. Миңгол абый җырлавын җырлаган, син җырладың. Менә караоке аппараты ни дияр, монысы инде әлегә сер. Тик ул сер хәзер ачыклана. 79 балл! Ничек йөрәк? Ерак түгел. Йөрәк ничек? Ерак түгел икән. Ду-ду-ду-ду-ду. Гадәттә, безнең тапшыруыбызда ике тур арасында, беренче һәм икенче тур арасында мин катнашучыларга тиз әйткечләр, тел көрмәкләндергечләр әйттерә идем. Әйтергә тәкъдим итә идем инде, әйттерә идем дип әллә ничек кенә булды. Бүген киресенчә, Тукай бәйрәменә багышлагач, ничектер ашыкмыйча, һәр сүзнең тәмен белеп, һәр сүзне җиткереп, Тукайның берәр шигырен сөйләтер идем сездән. Илнур, җырны син беренче башладың, беренче башкардың, ә инде шигырьне беренче булып укыр Раил. Рәхим ит, Раил. Рәхмәт. Сәхнә сезнеке. Эй, рәхмәт. Сөбханалла, сөбханалла. Сабый чакта укытканда мине хәлфә, рәхмәт аңар. Өйрәтте бер яхшы нәрсә. Сөбханалла дип әйтү тиеш диде. Бермән яңа гына туган айны күрсә. Шул заманнан бирле айның туганына һәм дә алтын көпчәк төсле тулганына карап, күңелем минем кайчан хайран кала. Диям шунда, Сөбханалла, Сөбханалла. Менә нәрсә. Күрәм бәгъзан сөйгәнемне, көннәр, төннәр гыйшкы берлән көйгәнемне. Хәлфә, шунда минем телем тотлыгадыр. Эшкә кушам тагын шул ук белгәнемне. Яңа тулган айга охшаш йөзе аның, башы аның, яңа туган айга охшаш кашы аның. Күңелем аңар карап торып, хайран кала. Диям шунда, Сөбханалла, Сөбханалла. Әгәр күрсә, бу матурны Гайнетдиннәр, гади генә Котбетдиннәр, Шәмсетдиннәр, Сөбханалла дию кая аларга соң? Укымаган алар, бер нәрсә белмиләр. Әгәр хәлфә, мин дә шулай надан булсам, синнән гыйлем ала алмыйча калган булсам, әйтер идем шулар кеби мин гыйрфансыз. Ай-яй! Бигрәк матур икән чукынган кыз. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Яшерен хыялым бар. Бар иде һәм хәзер хәзер ул юктыр инде. Ул элеккеге хыяллар киштәсенә кереп утырды. Бала чакта укытучы булырга хыяллана идем. Әйбәт. Җәмәгать бал билгелим. Утыр, Раил. Бишле. Биш бал арасыннан биш, бишесе дә синеке. Афәрин, бик матур укыдың. Рәхмәт, хәлфә. Киттем. Рәхим ит, Илнур. Габдулла Тукай, Ай һәм кояш. Һималая тау өстендә алтын бишек. Кояш йоклый һәр кич саен шунда төшеп. Җил төн буе йоклаганын саклап тора, тирбәтә һәм өстен башын каплап тора. Йокысыннан кояш ничек уянды исә, җил шул вакыт җилбер җилбер итеп исә, исә исә бөтен дөнья буе китә. Торыгыз ди, уянырга вакыт җитә. Торып чыккач, йокысыннан кояш агай, анда кереп йоклый инде энесе Ай. Йоклый шунда йолдызлар да тезелешеп, йоклап яткан оядагы кошчыклардай. Каты йоклап, ай бишектә мәгърибкәчә торып чыга, көлеп җиргә нурын чәчә. Ай һәм кояш, ике туган агай-эне, менә шулай дуслык белән нәүбәтләшә. Сүз юк, егетләр, сүз юк. Укытучы ролен дәвам итеп, Бал. Бал һәм билге. Э, утыр, Илнур. Раил белән чагыштырганда, э, шигырең кыскарак вә бала шигыррәк булды. Шуңа күрә 4 балл куям диер идем. Ну, мондый бәйрәмне ничек бозып була инде? Бишле! Җөрәгем табан астына төшеп киткән, рәхмәт. Ярый, егетләр, әлегә әйбәт барасыз. Бер-берегезгә дә тел-теш тидерерлек түгел. Гадәттә, без икенче турда катнашучыларыбызга тәкъдим итә идек. Кагыйдә буенча алар җырлыйлар иде рус җыры, рус телендә җыр. Бүген килешеп бетмәс дип уйладык. Килешәсезме минем белән? Әйе, әйе. Һәм бүген, коллегалар, дуслар, без бер генә шундый махсус бу тур өчен хәйләкәрлек уйлап чыгардык. Җырлар исемлегендә бары тик Габдулла Тукай сүзләренә язылган җырлар. Һәм шулар арасыннан караоке аппараты безгә тәкъдим итәчәк теге яисә бу җырны. Раил, бас төймәгә. Ә, төймәгә? Әйе. Бас дигәч, басам бит әле. Ул басып бас инде, син күптән басып басырга теләгән идең. Укучы дигәч. Тәфкиләү. Тәфкиләү. Уңышлар, брат. Әйдә. Ай, мөкатдәс моңлы сазым, уйнадың син, ник бик аз? Син сынасаң, мин сүнәмен. Аерылабыз ахырысы. Син сынасаң, мин сүнәмен. Аерылабыз ахырысы. Очты дөнья читлегеннән, тарсынып күңелем кошы. Шат яратса да җиһанга, ят яраткан Раббысы. Шат яратса да җиһанга, ят яраткан Раббысы. Браво. Бәгырьләргә үтеп керә. Бик авыр җыр. Миңа шундый шул ук эләксә хорошо. Менә караоке аппаратының әйтер сүзе бар һәрвакыт. Әйдә, ничә балл? 81 балл. Бер. Рәхмәт. Син шатмы? Рәхмәт караоке. Я, Илнур. Син дулкынланасыңмы? Бик. Шундый җыр гына эләкмәсен, малай. Тагын бер тәфтиләү эләксә, әйеме? Ой, икенче варианты. Әйе. Икенче аранжировка белән. Бар ат. Парад. Рәхим ит, Илнур. Казанга барып кайтыйк. Торып, парад, Казан. Җиктереп барады Казанга туп-туры киттем карап. Чаптыра атларны кучер суккалап та тарткалап. Абау, Алла, йөргән җирләрем кала, йөргән җирләр берни түгел, туган үскән ил кала. Йөргән җирләр берни түгел, туган үскән ил кала. Сау бул инде, хуш бәхил бул, иминем торган җирем. Мин болай, шулай итәм дип төрле уй корган җирем. Абау, уф Алла, йөргән җирләрем кала, йөргән җирләр берни түгел, туган үскән ил кала. Йөргән җирләр берни түгел, туган үскән ил кала. Бер тавыш килде колакка, яңгырады бер заман. Тор, шәкерт, җиттек Казанга! Алдыбызда бит Казан! Абау, уф Алла, йөргән җирләрем кала, йөргән җирләр берни түгел, туган үскән ил кала. Йөргән җирләр берни түгел, туган үскән ил кала. Батман! Килеп җиттек. Шулайрак. Килеп җиттек. Абау, уф Алла, йөргән җирләрем кала, йөргән җирләр берни түгел, туган үскән җир кала. Абау. Караоке аппараты. Абау. Юк, күңелле утырабыз бит, егетләр, ә? Бик. Бәйрәм бит, ә? Эй, я, караоке аппараты безнең кәефнең нинди икәнлеген чамалап, син дә безгә кушыл, әйдә, бәйрәмгә һәм бәйрәмне бозма. Әйдә. 78 балл. Беренче җырга караганда күбрәк бит, әйме? Беренче турда районныкы 78 ди бу. 79. Әйбәт. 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 Менә җәмәгать шундый әйбәт кәеф белән без киттек алга таба. Раил, Илнур, чакырабыз сезнең ярдәмчеләрегезне. Алкышлап каршы алыйк әле, әйдәгез. Җанатарлар, рәхим итегез. Ага, монысын таныйм. Монысы, о, монда. Исәнмесез, исәнмесез. Исәнмесез, ничек хәлләрегез? Әлхәмдүлилләһ. Раил, тамашачыларыбыз белән таныштыр инде. Бу минем хәләл җефетем, хатыным, сөйгәнем, яратканым. Нәфисәнең әнисе? Әнисе Зөлфия була. Зөлфия. Иә, Зөлфия Шәмсуарова. Я, Зөлфия, әзерлекләр ничек? Ярыйсы. Ярыйсы. Менә әтисенең планкасын төшермәскә куркып торам. Ә, тырышырсың Планканы инде. төшерергә ярамый. Тырышырсың инде, тырышырсың. Илнур, сез дә таныштырыгыз әле бу егет белән. Безнең безнең каршыбызда э, Галиәсгар Камал театрының э, әйдәп баручы артистларының берсе, Татарстанның халык артисты Илдус Габдрахманов. Әйе, әле монда өстәп тә китеп була, шәп артист, биюче, кеше буларак та үзе әйбәт. Ну менә һәм мәңге яшь Илдус Габдрахманов. Аллаһка шөкер, әлхәмдүлилләһ, шөкер, әйе. Егетләр, ярый, сез инде үзегезнекен булдырдыгыз, әлегә бераз ял итегез, җанатарлар калып тора минем белән. Әйдәгез. Ярар, бергә бергә. Я, хөрмәтле җанатарлар, хәзер сез төп уенчыларга ярдәм итәргә тиеш буласыз, өстәмә баллар эшләргә. Нишләп без кул чабып торырга гына килмәдекме? Кул да чабырбыз. Инде җырлаганда кул чапкансыз. Ай, Илнур, Илнур, дип утырырга килгән идек. Юк шул, аның белән генә шикләнмибез. Өстәмә баллар эшләргә тырышабыз. Э, сораулар бирәм, сорауларга җавап бирәбез. Менә, мәсәлән, беренче сорау. Илдус әфәнде, сездән башлыйк инде. Әүзбилләһ. Аудио сорау, әлеге җырны кем башкара? Бу сандугач, что ли? Юк, сандугач түгел. Сыерчык. 5 балл. Эй, Илнур. Зөлфия, нәрсә шатланасың? Ә? Кеше өчен шатланам. Кеше өчен шатлана. Әйбәт, әйбәт. Менә безгә дә сезнең өчен хәзер шатланырга насыйп булсын. Шулай ук аудио сорау. Кем җырлый, нәрсә сайрый, нинди кош сайрый? Тургай. Корыл! Афәрин, бишкә биш әлегә. Җәмәгать, әгәр дә без тапшыруыбызны Бөек Тукай белән бәйләгәнбез икән инде, әлеге махсус тапшыру өчен махсус бирем. Мин шигырь юлларын укый башлыйм һәм теләсә кайсы җирендә туктыйм, сез дәвам итәргә тиеш. Зөлфия, сез беренче. Як-ягымда һич кеше дә юклыгын белдем дә мин, чаптым авылга. Таракны тиз генә белдем дә мин. Менә, менә, И әбәрин. чабам, и чабаммы соң? Булды, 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 булды. Шул җитеп тора. Ә, Илдус әфәнде, шул рәвешчә бер сәгать ярым кадәрле уйнагач, инде шаять Ага. Инде шаять бер сәгать Сез дөрес тирләмим дип уйлагач. О, бер сәгать тирләмәм дип уйлагач, Зөлфия. Осраганнар бер кәҗә берлә бер сарык, болар булган Ди Ди. Болар булган ди кәҗә белән сарык. Берсеннән Кәҗә арык. Әй, Дөрес. Кәҗә әйтә, мики-ки-ки, мики-ки-ки, капчыктагы. Баш бит унике. Зөлфия, авылыбызның ямен, суы, тәмен беләм, шуңа күрә. Сөям җаным, тәнем белән. Ап-ачык бу бер җаваптыр, сүздә түгел, басмада. Если лучше вам... Не, әнә, әллә нәрсә, господа. Әллә нәрсә, нәрсә? Если лучше вам... Э, э, идите отсюда, господа. Туда сами. Туда сами идите, господа. Бик авыр. Я ничәшәрне белә алдыгыз? Илдус Әхмәтҗанов белән Хәлим абый булса, үзләре укып бирәләр. Менә бу Тукай шигырьләрен дәвам итү биремендә ике дөрес җавап булды Зөлфиядә һәм өч дөрес җавап булды Илдус Габдрахмановта. Шулай булырга тиеш тә инде. Хәзер кире кайтарыйк Раил белән Илнурны. Рәхим итегез, Раил, Илнур. Я ничек сез дәвам итә алган бу? Булган булыр име сездән бу эш? Әлбәттә, әлбәттә. Хөрмәтле катнашучыларыбыз, хәзер бирем шундыйрак. Э, Берегез кия колакчынны, анда каты иттереп музыка куябыз, сез бер нәрсә дә ишетелмәслек итеп. Ә икегезнең берегез мондагы исемлеккә карый, ага, карый да, мондагы исем фамилияне монда Тукайның дуслары һәм даирәсе дип әйтик, исем фамилияләре я тәхәллүсләре. Аларны сез артикуляция белән сезнең дустыгыз аңларлык итеп җиткерергә тиеш буласыз. Э, Беренче э, Илдус әфәнде һәм Илнур әфәнде, сезнең бар кайсыгыз аңлата да, кайсыгыз колакчын кия? Ә мин белмәйм. Синдер инде. Белмим. Фатих. Фа, фа, Әйе, әйе. Ә. Фатих Әмирхан. Супер. Мәҗит Гафури. Мәҗит. Мәҗит. Мәҗит Әйе, Гафури. Гафури. Бу супер. А! А! Дәрд. Дәрдман. Җәдитче? Юк. Булмаса, алга таба айтасыз. Чәнечке. Галимҗан Ибраһимов. Галимҗан. Әйе. Галимҗан Ибраһимов. Ибра. Ибраһим. Әйе. Ибраһим. Әйе. Галиәскәр Камал. Әллә сәне. Галиәскәр Камал. Галиәс... Аңламыйм. Галиәскәр. Галиәскәр Камал. Шәр Юк, Галиәскәр. Театр Галиәскәр Камал. Галиәскәр Камал. О! Анда тагын бар өстәмә берәү. Ә, өстәмә. Мирхәйдәр Фәйзи. Галиябану Мирхәйдәр. Нәрсә соң бу? Бер, Галиябану. ике, Мирхәйдәр Фәйзи. өч, Мирхәйдәр. Дуэль? дүрт, Мирхәйдәр Фәйзи. Мирхәйдәр. Вакыт, вакыт. Булмады, кызганыч. Булмады түгел, бераз булды. Мирхәйдәр Фәйзи. Әйдә хәзер ул миңа әйтсен. Шуларны ук. Алла каты. Каты да. Ишетелмиме? Рәхмәт, егетләр, утырыгыз. Гаяз Исхакый. Гаяз Исхакый. Молодец. Гафур Кыләхмәтов. Гафур Кыләхмәтов. Гафур Кулахмәтов. Һади Максуди. Һади Максуди. Баруди. Алга таба. Һади Максуди. М. Максуди. Башуди. Әйдә, алга таба. Сәгыйть Сүнчәләй. Сәгыйть Сүнчәләй. Молодец. Сәгыйть Рәмиев. Сәгыйть Рәмиев. Молодец. Үскәнем, менә монысы да. Габдулла Кариев. Кариев. Габдулла. Кариев. Хафиз. Габдулла Кариев. Кариев. Молодец. Булды. Ә, Афәрин. дөрес әйтмәдең әле. Вакыт булды, җитте инде. Бетте музыка. Әйбәт булды инде болай да, Зөлфия әкәй. Әйбәт булды болай да. Бу төрле елларда Габдулла Тукай премиясенә лаек булган лауреатлар. Аларның исем фамилияләре язылачак. Рәхим итегез, каршына Зөлфиянең. Әйдәгез. Синең укытучың Илдар Хайруллин? юк, ның. Синең укытучыңның. Алсу Гайнуллина. Әйе. Ага. Ага. Телсез күке. Кем авторы? Зөлфәт Хаким. Молодец. Урлаганнар! Урлаганнар! Кем бу? Роберт. Юк. Банкротта. Молчать! Фәлән төгән. Нәҗибә Ихсанова. Ират бит, Ират. Ә, Иратмы ни бу? Банкротта. Әйе. Кем менә бу? Кем белән чыга? Бөкре белән кем чыга? Телсез Үләм. күкедә уйный. Курчак. Алга таба. Алга таба. Депутат. Роберт Миңнуллин. Юк. Тагын бер депутат. Сабантуйда бар иде теге юлы. Сухой. Иминнең Сабантуенда. А, Вакыт. Киттек. Кичер мине, әнкәй, автор. Ай. Кара инде кичер. Нурбәкнең. Нурбәк. Роберт Батулла. Шигырьләр авторы. Бездә аның куеланың әсәрләре, только алар фамилия белән охшашлар. Бу язу, бу шагыйрь, депутат. Роберт Миңнуллин. Без Гөргөри кияүләрендә чыга ул. Искәндәр күтәреп йөри иде. Нәҗибә апа. Ихсанова. Безнең Дон Жуанны кем куйды бездә? Фәрит Рафхатович Бикчәнтаев. Әйе. О, бусы. Илдус Габдрахманов мәллә? А? Илдус Габдрахманов. Юк, юк, син. Дальше. Дальше, дальше. Алга таба. Луар апаның Музей? Юк, Луар апаның апасы. Клара апа, юк, не? Нин әйт хотя бы фамилиясен. Луара. Бер. Луара. Ике. Луара Шакирҗан. Шакирҗан, Шакирҗан инде. Исеме? Өч. Булмады. Лена Лена Шагыйрьҗан. Шакирҗан. Лена Шакирҗан. Я, нәтиҗәләр ясап карыйбызмы инде? Нинди Әйдә. нәтиҗәләр менә шушы турларны үткәннән соң? 173 балл Илнур Закиров һәм 179 балл Раил Шәмсуаров. Әле барысы да алда бит әле. Әле нибары 6 белән, 6 балл белән генә, шуңа күрә бер дә борчыласы юк. Әйбәт! Без дәвам итәбез артистлар кыланган арада. Җырлый-җырлый язармын мин язганда да, тынып калмам Сканвордны чишкәндә дә. Сканвордны чишкәндә дә. Афәрин, Илнур, син беренче башлыйсың. Кил монда, рәхим ит. Монда сканвордлар Тукайның тормышы, иҗаты белән бәйләнгән җырлаудан туктамыйча, әлеге сорауларга җавапларны язарга кирәк, сканвордларны чишәргә кирәк. Әйбәт. Әйдә. Әйдә. Җырла, Илнур. Шәп суза. Бакчада Керәсең ле. Гөл бакчага керәмсең лә, гөл чәчәген өзәмсең. Өзелгән гөл чәчәге күк аерылуны сизәмсең. Гөл бакчага. Гөл бакчага керәмсең лә, гөл чәчәген өзәмсең, өзелгән гөл чәчәге күк аерылуна сизәмсең. Булды болай. Илнур! Так, димәк, Тукайның апасы Газизә. Уральскта чыккан газета. Уклар, китмибез, безгә анда-мондагыдан эш кыен. Дүрт, Тукайның апасы. Дөрес түгелдер инде бу. Дөрес түгел шикелле, әйме? Әйе шул. Сиңа да шулай тоеламы? Саҗидә. Әйе шул. Менә. Кызганыч, монысы дөрес булмады. Кушлавыч. Монысы дөрес. Казандагы сатира журналы Ялт йолт диелгән монда. Ялт, ялт йолт җавап бирдең. Өч иле дөрес, Казан дөрес. Димәк, 7 дөрес җавап, 21 балл эшли алдың бит. Менә бит. Әйбәт. Килгән чакта башка авырлык, Җитми калса көч йә сабырлык, Сиздермичә ярдәм иткәнсез, Сез иң галим кеше икәнсез. Яклагансыз тиеш урында. Яклагансыз тиеш урында. Безнең өчен сез тир түккәнсез. Сез иң гадел кеше икәнсез. Җырлыйбыз. Укып чыгып дөнья тануны, Бәхтебезне эзләп тан табуны, Сиздермичә ярдәм иткәнсез, Мактагансыз тиеш урында. Як Тапмагансыз тиеш урында. Күңелебезгә ак нур сипкәнсез. Сез иң күркәм кеше икәнсез. Күңелебезгә ак нур сипкәнсез. Сез иң галим кеше икәнсез. Мактагансыз тиеш урында. Яклагансыз тиеш урында. Безнең өчен сез тир түккәнсез. Ла-ла-ла, иң сез иң галим кеше икәнсез. Мактагансыз тиеш урында. Яклагансыз тиеш урында. Сез иң Вакыт бара, Раил. кеше икәнсез. Бер, ике, җырла. Мактагансыз Өч. тиеш урында. Дүрт. Клагансыз тиеш урында. Биш. Рәхмәт. Беренче сорау әтисенең исеме. Мөхәммәт Галим. Дөрес түгел икән шул. Мөхәммәт Гариф. Ничек? Гариф. Гариф. Уральск шәһәре. Дөрес. Акбай. Дөрес. Әнисенең исеме Мәмдүдә. Дөрес. Менә Раил, җаным, акыллым. Без монда инде сәгать буе бөек Тукаебыз, бөек шагыйребез дип лаф орган чакта, соң бер кешене мактаган җирдә икенче кешене мактарга ярый разве? Мин инде уйладым, әйтәм, Тукай була алмый бит инде берничек тә. Ничек була алмасын инде? Ә нигә Кутуй бер бөек шагыйрь була алмый? Була аламы? Риза, риза. Язган бит инде шигырьләр, Кутуй да. Ярар, саныйк инде, ярар, саныйк. Алтынчы сорауга кызганыч җавап юк. Урман сарыгы ул әлбәттә шүрәле һәм Уфа! Монысы бит инде кырлай. 5 дөрес җавап, өстәмә 15 балл Раил. Әлегә исәп. Шушы турларны һәм өстәмә турларны узганнан соң. Раил Шамсуаров 194 балл. Илнур Закиров 194 балл. Күрегезче сез моны. Менә бит, моны Менә моны наруш уйласаң да, болай иттереп туры китереп булмыйдыр мөгаен. Түгел, юкка түгел. Я! Сез бүген нинди җырлар башкарасыз? Җыр алып килдем. Ул җырны Диләфрүз ремейк спектаклендә Илдус Ничек, абый башкара. Диләфрүз ремейк. Раил, син нинди җыр әзерләдең? Мин дә шулай ук Диләфрүз ремейк спектакленнән Җәмил җыры. Җәмил җыры. Җәмил җыры. Әйдә, Җәмил, җырла. Диләфрүз, син түгелме соң? Бүгенгә мин. Бүгенгә син. Сүнмәс, сүрелмәс иде. Яткан Ятка сөйдермәс идем, сүнмәс, сүрелмәс идем. Ятка сөйдермәс идем, Бөредәге хисләреңә җилләр тидермәс идем. Бөредәге хисләремә җилләр тидермәс идем. Ой! Рәхмәт, дуслар. Раил, әле бу Җәмил ролен үзең башкарасың әллә син? Әйе. Сизелә, бик матур һәм җайлы җырланды әлеге җыр. Шуңа җырладым бит инде. Аңлашылды. Тамашачыларыбыз игътибар иткәндер, без монда бераз селкенебрәк тордык. Бу берни дә түгел, без монда әрәмәлектәге агачларны уйнадык. Агач образларын тудырдык. Алар зирәкләр. Менә беләсезме, минем гомумән, менә әлеге соңгы дүртенче тур өчен гомумән баллар биреп торасы килми. Менә әлегә исәп мине бик канәгатьләндерә. Бүген бәйрәм уңаеннан без бит инде монда бәйрәмгә җыелдык. Әйе. Нәрсәгә хәзер монда кем яхшырак та, кем начаррак, кемгә 300 дә, кемгә 500. Ярый, дуслар, шуңа күрә балларсыз гына бүген 194-кә 194. Бу соңгы нәтиҗә. Илнур җырлай иде. Шәкүр җыры. Диләфрүзгә дүрт кияү спектакленнән Илнур Закиров башкара. Ала карга оялаган сандугач оясына. Ала карга оялаган сандугач оясына. Йөгереп килеп тибәр идем бу фани дөньясына. Эх, безнең исәрлек, исәпләсәң үләрлек. Эх, безнең исәрлек, исәпләсәң үләрлек. Афәрин. Гомердә моның хәтле шигырьләр дә яңгыраганы юк безнең тапшыруда. Гомергә моның хәтле спектакльләр белән бәйле җырларның да булганы юк. Җәмәгать, исәп инде әйтелгән. Исәп инде әйтелгән 194-кә 194. Шәкүрләр, килегез әле менә. Менә форсаттан файдалан. Менә бер шәкүр, тагын бер шәкүр монда ни була калды. Әйдәгез, шушы җыр белән тагын бер, бер генә куплеты белән булса, тәмамлыйк әле әлеге. Тапшыруны. Әйдә киттек әле, әйдә. Раил, кил син дә. Ялгыз үрдәк. Килегез, Суфия. Или ала карга, әйдә. Ала карга ялаган сандугач оясына. Ала карга ялаган сандугач оясына. Йөгереп килеп тибәр идем бу фани дөньясына. Безнең исәрлек, исәпләсәк үләрлек. Эй, эй, безнең исәрлек, Исәпләсәк үләрлек. Караоке батл татарча. Караоке батл.